Тапшыруның туагын bir матур сәламын бүген без зур Ширкли авылына юллыйбыз. Үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Аюпова Сания Әббәс кызы каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан улы Фәрит, килене Гүзәл, кызы Мәрьям, кияве Али, аныклары Хамид, Гөлсинә, Илнур, Камилә, Мәдинә һәм Камил кода-кодагыйлары котлыйлар. Кадерле, яраткан әниебез, сөекле әбекәебез һәм хөрмәтле кодагыебыз. Шын күңелдән сине матур туган көнең белән котлыйбыз. Әниебез безне, ике баласын, оныкларын бик ярата, тигез күрә. Ярый әле әниебез, янәшәбездә син бар. Көннәребез син булганга аяз, төннәребез ай йылдызлы, якты. Салкыннарда күңел җылыңны биреп җылытасың. Безнең өчен ял димисең, һәр вакыт хезмәт иттең. Балачак, шукчак диләр. Безнең дә төрле чакларыбыз булгандыр, әнием. Зинһар өчен безне кичерә күр. Син безне кешеләргә карата шәфкатьле, ягымлы булырга, һәр кемгә ярдәм кулын сузарга әзер торырлык иттереп үстерергә тырыштың. Рәхмәт әниебез барысы өчен дә, зур рәхмәт. Биргән киңәшләрең тормыш иткәндә юлдаш булсалар иде. Озын гомерле булып, безнең уңышларыбызга сөенеп, озак яшәсәң иде. Кадерлебез, олы рәхмәт сиңа, безгә бүләк иткән мәхәббәтең, кайгыртып яшәгән йокысыз төннәрең, борчулы көннәрең өчен. Авыр вакытларда да каушап калмыйча, акыллы, зирәк киңәшләрең аркасында гаиләбезнең җылы учагын саклап кала алганың өчен. Син безнең иң түзем, иң сабыр, иң кадерле кешебез. Раббым гомерең кояштай озын булсын, әле озак кына безгә әни дип дәшәргә мөмкинлек булсын иде. Син бит әни назлы кояш кебек, яктыртасың безнең дөньяны. Син булганга йокылар да тыныч, көннәребез дә уза бик ямьле. Җылытасың безне назың белән, син бит әни иң сөйкемле. Синең күзең ягымлы һәм нурлы, карашларың аңлар һәр кемне. Йылмаюлы карашларың белән син чыгасың безнең каршыга. Туган көнең белән котлар өчен без үзебез дә сиңа ашыгабыз. Котлы булсын туган көнең, әни. Сәламәтлек телик иң элек. Насыйп булсын яшәү тынычлыкта, күреп бездән хөрмәт, игелек. Рәхмәтләрем чиксез сиңа, әни. Синнән үрнәк алып яшим мин. Гел рәхәттә яшә, сөенештә иң кадерле, якын кешем син. Кадерле Сания апа, якыннарыгыз юллаган бар теләкләргә дә без дә ихластан кушылабыз һәм алдагы җырны бары сезгә багышлыйбыз. Бәхетле булыгыз. Рәхмәтем чиксез, әни, синең каршыңа.